TMTV. Сәлем достар, Татмус ТВ каналында шоу біз тапшыруы һәм мин Лилия. 2020 елның бірінші атнасы бізге нинди яңалыклар алып келген екен, хәзер белербез. Озын-узак еллардан соң эстрадабызның җырчылары ике лагерьга бүленде. Яртысы җиңсез ганы эшләде, әмма икенче яртысы күп итеп ашады, ял итте, чана-чаңгыда шуда һәм башкалар. Шуңа да карамастан җырчыларыбыз Инстаграмга фото, видео куеп, язылучыларын сөендерүдән туктамады. Менә мәсәлән Гүзәл Уразова ниндидер чит егет белән Макарена бейде. Салават Минниханов белән Гүзәлем кечкенә кызларының туган көнен үткәреп җибәрде. Иркә барыбыз өчен дә бала чакны искә алып атынгычта атынды. Ә менә Лилия Хайруллина үзенә яңа дус тапты. Хош келдең 2020 ел. Көлке белән тик менә яллардан соң күп кенә артистларыбыз артык килограммнар җыю турында зарланды. Моңа да таптык без бик шәп лайфхак. Танылган алып баручы Булат Бәйрәмов ябыгу өчен менә дигән ысул тәкъдим итте. Әйдәгез бергәләп карап үтик. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң ничек ябыгырга белмисезме? BL компаниясе сезнең өчен өр-яңа Sitox препараты уйлап тапты. Бар тик натураль компонентлар: сөт, тозлы кыяр яисә свежий кыяр. Буларның барысын аласыз да блендер ярдәмендә лобыр китерәсез дә һәм инде көненә 3 мәртәбә 3 литр эчеп 3 атна дигәндә сездән дә ябык кеше булмаячак. Әгәр дә 3 ай дәвамында сез бездән бу Sitoxны сатып алсагыз, барлык квалификацияләрендә япсагыз, сезгә BL компаниясеннән өр-яңа машина кайтачак. Өр-яңа Малакабос. BL компаниясе, без ябыгу серләрен беләбез. Шушы көннәрдә генә Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Фатхетдинов үзенең туган көнен билгеләп узды. Салават абыйның фотолары белән Инстаграм гөрләде. Метрыбызны котламаган бер генә җырчы да калмады. Алар арасында Гүзәл Уразова, Айдар Галимов, Илназ Бах һәм башкалар бар иде. Ә туган көнен Салават абый үзенең туган ягында әнисе янында үткәргә булды. Бу хакта үзенең язылучыларына Инстаграмда хәбәр итте. Радик Юлияшин һәр вакыттагы чаяларын җылы якларда үткәргә булган. Аның янында якын дуслары һәм сөйгән яры. Интернетта булган фотоларда чыгып, без җырчының Изи никнеймы астында утыручы кыз белән йөргәнен ачыкладык. Кызның исеме дә, яше дә билгеле түгел әлегә. Ә менә буйдакның йөрәген яулавы күптәннән аңлашыла. Гаиләләребез белән яңа елны матур гына каршы алдык. Тик ни кызганыч, бу бәхет бөтен кешегә дә тәтемәде. Эстрадабызның танылган җырчылары Гөлназ белән Илсур Шәрипҗановлар яңа елны ягулык салу станциясында кахва һәм хирург белән бергәләшеп каршы алды. Яңа елга каршы төндә җырчыларыбыз аварияга эләгә. 3 подушка очып чыкты. Ходай Тәгалә саклады. Башкача мөмкин түгел, чөнки кая гына барсак та безне балаларыбыз көтә дип 1 гыйнвар көнне Гөлназ Шәрипҗанова үзенең аккаунтында язып чыкты. Артистларыбызга һәм аларның гаиләләренә әлбәттә инде бары тик сәламәтлек кенә телибез. Алда сезне бары яхшы яңалыклар гына көтсен. Узган елның иң шәп концертларының берсе хитлар солянкасыннан Байбулат бик шәп репортаж әзерләде. Хәзер үк карыйк әле. Ялкынлык кайнар сәлам сезгә дускайлар. Кемнән генә сорама, һәр кешенең үзенең яраткан җыры, яраткан җырчысы бар. Һәм инде бар кешенең дә йөрәгенә кирип калган хит җырлар да бар. Бүген без Unix концерт залында нәкъ әлеге хитлардан гына тупланган хитлар солянкасы концертында. Һәм инде шоу-биз командасы да читтә калмады. Малай на белом барсе. Малай на белом барсе. Концерт башланып кына китте. Но энергетикасы шәп малай. Әйдәгез алга таба. Малай. Dünya
Камераны қабызуға өзі біздің янымызға келіп басты ер жүршімендер. Айда кел, тезгіне еме. Қазір шығыш жасырға жинасың, нешік дұлқынландыра ма? Дулқаландыра. Сөздерін ұнытам деп қорқам, ұнытпасам оны ярар. Ұнытқаның бар ма сөздер? Болғалады, башқа сөздер білен жырлап кеттім енді. Міне, жушындай сәләнкі концертлары башқа концертлардан нәсіз білен айырылайды әлі? Мында бит инде теге салянкаңа бүгін хитлар салянкысы. Нақта шулай. Хитлар менә монда бүгін хитлар гына Сенің қойсы хитің болашақ? Болотларга язым исемеңне. Оңышлар, тағы да хитларын көбейсін. Қазір сәхнәгә шығасың, сені ұзатабыз. Давай, бір бишні. Оңышлар. Давай. Һәм шулай ук монда әлегенә шығышын ясады Айгөл Рәхимова. Һәм біз аны қазір туры мәгънәсенә тотып алачакбыз. Лектор алачакбыз. Яныбызга чакырачакбыз. Айгөл, сәлам. Нет, привет. Кая киттең? Мин Мәскәүгә киттем. Ничесең адам, менә шуны сорамакчы тиз генә. Аны рәсиләрмен ямады. Оңышлар, давай. Пока. Китте Мәскәүгә. Достар, біздің ғаратта гел сәхна артында эксклюзив кадрлар, һәм шушындай эксклюзив кадрлардың бірсі міне өзіңіз. Әйдәгіз бергәлі, барыг әлі. Мінемді отыра Илдар Ахматов. Илдар, киімің дә тұры келе. Мәйтем, охранник болып ішке орнаштың бәлі, Униксқа. Әйе, шул хәзер қартайған сайын концерт қара келе. Аман, жырла болмайын деймі? Әйе, концерт қарамайдыр емгелді. Мына хәзер концерт қарап тұра баша. Телевизордан ғана түгіл, мәшіне қыридан білген болсара болып шығайын деймі? Әйе, қызық, рахат. Міне, дұрысыңын айтсақ, бүгін қойсы жырыңны жырлаяшақсың? О, бүгін 2 жыр берділер меңа бүгін. Так, ненде жырларың да ол? Бірсі язам, бірсі язмайым. Язмайым түгіл, сен айтмаған ел. Сен айтмаған ел. Демек енді, сойлағандар екен, ол жырларың сенің хит боларақ саныла бетін деймі? Міне сенің ойлауыңша, сенің қойсы жырың тамашашы алдында ең танылғаны? Мен хиссәргә биреләйдем мин дигән митләк җыр. Иң беренче чыккан җыр ул. Ол сен ең бірінші жырың, еме? Әйе, иң беренче җыр. Шул жыр белән сен сәхнәгә аяк атладың. Әйе, иң беренче җыр. Илар, иҗат шишмәң саекмасын, яме? Һәр вакыт монда урындыкта утырып кына түгел, сәхнәгә чыгып, сөендерүңне дәвам ит, яме? Рәхмәт бик зур. Матур костюмнарын килгәч, бәлки тагын аралашып алырбыз әле. Ярар, Алла бирсә, шулай насип булсын. Әйдәгез, бу абзыйга кубаша әйтмәк, без киттек концерт карасын. Бу безнең хитлар салянкасы бит инде, менә синең уйлавыңча, синең иң үзеңнең репертуарында иң хит җыр нинди ул? Дәшмиюздың, мең тапкырга футиннәм, минем бәхеткә туган, тагын күп инде аралар бөтенсә хитовый. Теге миңа ашы торган ничек әле ул? Нинди әле ул? Белмим, кирәкмисең дисең бар әле син. Әйе, кирәкмисең. Менә шулардан алып хәзер бүгін кайсын җырлыйсың? Дәшмиюздың. Дөрсен Алина уңышлар яме. Һәм инде алга таба сине тагын кая күреп була менә бу сезонда әйт әле шуны безгә. Яңа ел салянкаларында лабирса. Әлеге яңа елдан соң без янә Алина белән сөйләшербез. Ул сезгә әйтер, шулаймы? Әйе. Алла бирсә килештек, ярар, уңышлар. Рәхмәт. Әйдә, камерага карап, TMTV караучыларына сәлам юллалы. Барлык TMTV каналын караучылар, якынлашып килүче яңа еллар белән. Һәм инде бүген менә шундый матур концерт көнне, уллар бәйрәме бит, Ден Сынавей. Улларны барлык уллы кешеләрне, барлык малайлы кешеләрне, Сезнең малайларны бар үземнең малайларымны да шәхсән котлыйм, үземнең әниемне дә котлыйм, әтиемне дә котлыйм. Рәхмәт сезгә TMTV караучылары, безнең белән калыгыз. Yazan deyip girsen de bulmanı yazalmadım. Söz
Sözlerden nasihat dinlerim Yuvarı kabarlarım Yazam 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 deyip girsen de Bunları yazalmadım Sözlerden nasihat dinlerim Yuvarı kabarlarım Bugün nende жырыңны жырлайсың? Қайда Ну, һәр вакытта аша инде килсин. келсең? Шулай міне, ничек әле ул синең әйдә жырлап карыйк әле. Кайда жан? Теге судан бит инде безнең казлар коры чыга бит инде. Син дә любой ситуациядан коры чыга аласың. Синең менә шундый. Беләсеңме ни өчен? Чөнки син Мишәр Рамил. Туйдырдыгыз инде. Яра, юк инде юк. Юк, мин сиңа икенче тапкыр гына әйтәм Мишәр дип. Юк, әйтә гомумән алганда, соңгы арада ниләр белән майтарып йөрисең, ниләр белән шөгыльләнеп йөрисең? Иҗат итәм, һәм тагын иҗат итәм. Шушы иҗат итәмнең капкасын ачып кирик әле. Аның эчендә нәрсә? Иҗат итәмнең эчендә. Сәяхәт итү. Иҗат итәмме, сәяхәт итәмме? Ну, параллель рәвештә сәяхәт итәм, чөнки бик тиздән Алла берсә, мин чит элгә барырга планлаштырам. Кытай, Франция, анда концерт. Менә шул Анда иҗат. нинди концерт? Анда төрле телләр җырларга, төрле телләрдә мин җырларга. Һәм син нинди телдә җырлыйсың? Нәрсә? Нинди телдә җырлыйсың син? Мин нинди телләрдә? 12 телдә. Җырлыйсың. Әйе. Мин хәзер перечислять итә алмыйм. Но бүгенге көндә мин җырлыйм гына түгел. Минем белән бик матур кыз чыгарга тиеш. Флейта белән. Флейта белән аның күлмәге бик матур, субханалла. Мин үзем просто күрерсез. Без күрербез, сиңа уңышлар Рамил, яме. Әйдә, бер 5-не бир, гадәттәгечә әйдә, ульяннарча кыздырырсың, яме. Алла берсә, Ульянар, мин сезне сагынам һәм яратам. Казаннар, мин сезне. Яратам. Рәхмәт, Рамил. Köpeğim indi bizle ayırmasın Mehabbet var iken unutmasın Her vakit birge bulur xeyalımda Suretin her vakitte uzaldırsa Haydi biz birge jırlıyız Hayda jangılın yaktı güzleri Yaktı güzleri birge Sıkılmış canım Benim yazmışım Hayda şarkılarım Yaptığım güzlerim Sıkılmış canım Benim yazmışım Татар эстрадасында популяр җырчы, яшь җырчы Айдар Ракипов. Айдар, сәлам. Күптән күрешкән юк синең белән. Бүген концертта нинди җырыңны башкарасың тамашачыларга? Әлбәттә инде бәхетемне килә табасың. Менә бу образыңа карап торам, менә шундый матур костюмнар. Кем сайлады, каян сайладыгыз шушы образны? Үзем барсында үзем. Барысында менә бу тектерелгәнме яки кайда булса сатып алдыңмы? Тектерелгән. Уфада. Гомумән алганда, ярар, ничек син бүгенге тамашага, бүгенге чыгышыңа әзерме, дулкынлану хисе бармы? Инде чыгышка әзер, күптән көтелгән концерт дип әйтик. Үземнең яраткан җырымны бәхетемне килә табасын җырын җырлыйм. Бәлки залда минем шул бәхет дигән, бәлки утырадыр шуңа Бәлки күрә. бүген табырсың син ул бәхетең, нәйме? Бәлки бүген табырмын. Менә барысы да күз күрер, әйдәм без Айдарга бар тик уңышлар гына телибез. Barıp tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Sinin bilen barı sinin bilen Bəxtini kilə tabasın Barıp tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Sinin bilen barı sinin bilen Bəxtini kilə tabasın Рената, хәлләр ничек? Хорошо. Ой, бик Это же не Муз-ТВ. гафу итегез. Бик әйбәт. Бүген кайсы хитыңны башкарасың? Синең хакта. Синең хакта җырын бу инде дөрестән дә минем күбрәк тыңлаучыларга ишетелде, радиодан да, телевидениедан да. Шуның өчен шушы җырымны сайларга булдым. Алга таба тагын хитлар көтөрәме Рената Тайдан? Алла бирсә. Без күз дә йомыйча күзәтәбез. Рената, уңышлар, яме? Рәхмәт бик зур. Хоп! Yaratağımız birbirimizi Sinine kemin sineke Bir
Әле генә ике җырын бәреп, кыздырып, залны кыздырып төште, теге гөрләтеп төште. Раяз Фасыйхов ничек аны тамашачы? Әләмәт. Мунчарансың шикелле. Оф, мунчалау кәсе кебек. Менә кара, Раяз, әле кичә генә Түбән Камадан кайттыгыз име? Театраль солянкада катнашып, ничегрәк узды? Бик әйбәт отзывлар булды. Бу ниндер ноу-хау, теге безнеңчә әйткәндә яңалык булды диде. Бик кызык, бик күңелле. Һәм инде өлкән буын җырчылары белән менә яшьләрне бергә менә шулай бергә катнаштырып менә шундый проект эшләү бик хупладылар, инде бик яраттылар. Шәхсән үзеңә әлеге проект сагындырганмы? Әлбәттә сагындырган мине шул бит инде сагынганга күрә үзем катнашып, әйдә минем дә алыгыз әле дип шулай иттереп. Максим инициатива синеке иде. Әлбәттә инде. Менә Зәңгәршәл дигәнне чакырмадылар, үкәләдем бераз. Шуңа күрә монсын ягында уйнарга булдыгыз. Мин Казанда Зәңгәршәлнең караганда барбер түзмәдем, барбер чыктым массовкага. Шуңа күрә минем бик яраткан проектларым берсе миннән берсеннән практически башлап катнашкан. Менә әйдә, иң яратканы синең име театраль солянка. Шулай бит? Киләсен инде тагын инде солянка. Солянкалар бит безнең күп менә. Синеңчә иң яратканы. Әйдә төзик 3 иң яраткан солянка. Беренчесе театраль, икенчесе Хитлар солянкасы. Хитлар, әйе, һәм кышкы солянка. Кышкы солянка. Әле шулар арасында балалы солянка да бардыр әлеме? Ансында авырракмы? Анда барбер анда ничек тә җаваплырак, анда үзең генә түгел. Ярар, уңышлар һәрберсенә сине күребез, Раяз, рәхмәт яме. Ярар, исәнлектә саулыгыз, пока. Башка җырчылар җырлаганда, бераз гына дулкынланып йөрүче Илназ Сафиуллин, дөрес әйттемме, бераз гына дулкынлану хисе бармы? Миндә юк. Юк. Димәк, теге рәхәтләнеп чыгыш ясарга әзер. Соң монда бит хитлар солянкасы. Хитлар булгач шул бит инде танылган җырлар. Танылган җырлар булгач алар күп башкарылган. Һәм тамашачыны беләм. Күп башкарылган җырларны курыкмыйча башкарасың. Тамашачы белән бергәләбеме җырлыйсың? Бүген инде җырыңны җырлыйсың, кайсы хитыңны җырлыйсың? Бүген ике җыр алла бирсә, берсе аның элекеге җыр, 30 еллар элек әти язган җыр, Зиннур Сафиуллин язган җыр. Мин аны яңарттым, күңелкәем нигә моңая дип атала. Икенче җыр гитара белән рәхәтләнеп бер үбәсем килә җырын башкарырбыз. Көтәбез, залдан карап торачакбыз. Илназ, без синең белән хәйрия концертына бергә булганда, анда кыздырдың. Бүген сәхнәдә кыздырасыңмы? Әлбәттә, әлбәттә. Мин генә түгел, тамашачылар да кыздырырлар. Без һәм тамашачы синең чыгышны көтәбез. Рәхмәт. Рәхмәт. Уникс сәхнәсен туры мәгънәсендә яндырдылар безнең егетләр. Егетләр кайфләр ничек? Кайфләр әйбәт. Шәп. Әйтегез әле менә төркемегезгә тагын бер 5нче егет алырга уйламыйсызмы? Ни өчен? Мин аңлатам. Сезнең бит инде гадәттә бер генә булса да холостяк бар иде. Хәзер барыгыз да өйләнгән, шуңа күрә шул стереотипны саклап калыр өчен бәлки бер холостяк алыргадыр сезгә. Синең факторы туры килми безгә. Юк, бәлки мин бер инде гитарист булып торанда. Юк, безгә дөресен әйткәндә җитә солистлар, шуңа күрә аның турында уйлаган юк. Алга таба гомумән төркемегезне берәр нинди планнар көтәме, тагын нинди үзгәрешләр көтә, үзгәрешләр менә. Үзгәрешләр инде безнең яңа җырлар, әлбәттә, концертлар, үзгәреш, халык һәр вакытта да үзгәреш кирәк, шуңа күрә без бу турыда һәр вакытта да уйланабыз, эшлибез бу әйбер турында. Сәнгать кешесендә үзгәреш булмаса, ул үсми дигән сүз, шуңа күрә үзгәреш. Басып торган реклама булсын, якын тирәдә качан була концертларыгыз? Без якын тирәдә Башкортстан якларына чыгып китәбез. Башкортстан, Урал, Сибир, Төмән, Тобольск, Екатеринбург шул якларга. Егетләр, уңышлар әйдә, һәрберегезнең кулын кысып, яме, рәхмәт бик зур. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Дуслар, безнең беренче бүлек тәмамланды. Хәзер без чыгабыз тамашачылар янына. Менә аларга бүгенге концерт ничек микән? Алар нинди сүзләр белән әйтерләр микән бүгенге концертны? Хәзер алга таба белербез. Әйдәгез. Ничек хәлләрегез? Сез яңа монда килсәм буламы? Ничек сезгә концерт бүгенге? Бик шәп. Хәзер бер сорау гына бирим, яме сезгә. Концертка кагылышлы түгел, сезнең циркта булган бармы?
Менә шушы цирк турында сөйләгез әле анда нәрсәләр, менә шуның турында гына. Без әллә цирктагы актерларга шагыммы? Юк, теге циркта теге караган кеше буларак сорыйм инде теге инде тамаша залында. Менә ничек ниндирәк анда теге кемнәр гомумән чыгыш ясый анда? Циркачлар, акробатлар, Клоуннар. обезьянкалар. Маймыллар име? Маймыллар. Җырлыйлармы ул маймыллар? Сикрәләр, бийләр. Җырлаган рәт китерәләрдер име? Выступать итәләр инде. Чыгыш ясыйлар. Ошыймысың сезгә менә бүгенге концерт гомумән алган? Шәй бик яхшы. Шулай булса, яра, бик зур рәхмәт сезгә име? Тагын икенче. Рәхмәт. Рәхмәт. Шулай дуслар, менә барлык тамашачыларга бирәсе килә. Бүген кайсы җырчыны, аеруча кайсы җырчыны карарга килгәннәр микән? Хәзер шулай алардан сорарбыз. Әйдәгез бергәләп киттек. Зөфәр Хәйретдинов шады, Раис Фасихов икмәт. Сезгә? Раис Фасихов, Иллер Әхмәтов бик шады. Алып баручылар бик әйбәт алып баралар, бик яратабыз аларны. Аларны беләсезме? Беләбез аларны, Татар радиосыннан тыңлыйбыз. Абый, сезгә татар җырчылары менә булардан кемнәр ошады? Зөфәр Хәйретдинов инде безнең менә Сез кайсы яктан? кайсы яктан дип Казаннан. Әле икенче бүлеге бар, шуңа күрә уңышлар сезгә яме тагын теге. Уңышлы караулар дип әйтик инде. Без монда гадәттә җырчылар сәхнәдән җырлап төшкәч, шулай тотып алабыз. Менә Рафис Калимуллин шундыйларның берсе. Әйдә, кул биреп күрешик. Рафис, ничек анда тамашачы? Ну, тамашачы вообще шәп. Гадәттәгечә инде. Ну, Никста башкача булырга мөмкин түгел. Бик шәп, миңа ошады. Шундый хәрәкәтләр, шундый елмаюлар. Ну, матур кабул иттеләр. Үзең дә бит син теге, менә тур мәгънәсендә мин әйт, син аны үзең әйтмәсең инде. Мин әйтәм, кыздырдың дип әйтә алам. Ничек уйлыйсың? Тамашачы беләдер инде. Мин тамашачыларның берсе, шуңа күрә мин шулай уйлыйм, калганнар шулай уйлыйлардыр миңа калса. Бу бит инде менә син минем дигән җырың, дөрестән дә хит җыры. Бүген концерт хәләкән икән, димәк ул хит. Тагын алга таба шундыйрак теге җырлар көтеләме? Бармы андый репертуарда? Яздык, бүгенге көндә җыр әзер. Интернетта кертен генә алга китеп бара. Исеме ничек? Кил дигән җыр, яңа җыр иҗат иттек. Аны инде миннән сорап җырлаталар күп. Мәҗлесләрдә, банкетларда, киченә концертларда, үзебезнең концертларыбызда җырлаталар. Тиздән ала бирсә, ишетерләрдер дип уйлыйм. Исеме дә бик теге ни түгел, авыр түгел. Кил, истә калдырам, бүген тыңлыйм яме. Яна, рәхмәт, Рафис. Кил дип әйтер идем, кит дип кенә әйтәм инде хәзер. Рәхмәт. Махсус бүгенге концерт өчен Башкортстан якларыннан килеп төште Радиф. Радиф, хәлләр ничек? Әйбәт, рәхмәт, Аллаһка шөкер. Уфадан бой килде бугаймы? Уфадан, Ничек юллар әйбәтме? Әйбәт, Аллаһка шөкер, әйбәт. Менә теге шәхси сораулар инде. Хәзер концерт биткәч кире Уфага кайтып китәсең димәкме? Шулай әйтсәк тә булай. Бүген инде җыр башкарасың. Бүген кемнәр кирде арага? Дигән җырларның берсен башкарырга ният бар, исәп бар. Син миңа әйткән идең теге минем тиздән яңа җырым чыга дип, ул чыкты буга инде име? Шул җыр бит инде ул уңышлы гына бара. Хәзер шуның бер сортынан берсе тагын күренгәлиме әле? Син бит инде үзең композитор, теге бер тоемлау хисе бар. Бармы менә теге алга таба күренәчәк шундый җырлар? Ну, җырлар туып тора, Аллаһка шөкер. Яңа җырлар өстендә эшлибез. Алга таба синең концертларың бит әле, шуны тотып торам. Теге магнита зур шәһәрләрдә куеп барасың, Instagramнан күзәтеп барабыз. Ничек уңышлы гына узып барамы? Районнарда, Аллаһка шөкер, үзебезнең ихлас күңелдән килеп утырган тамашачыларыбыз бар бүгенге көндә. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәм Аллаһ бирсә, инде менә иншалла дип ният бар, хыялымда бар. Шундый 2020 елда менә Татарстан районнарыннан беренче чыгып карарга ният бар, Алла бирсә. Без көтәбез яме, Радиф, рәхмәт. Бүген дә уңышлар, гомумән алганда да уңышлар. Рәхмәт. Данлыклы Арча якларыннан Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров, Рөстәм абый, хәерле кичләр. Бүгенге тамашада кайсы җырыгызны башкарасыз? Бүгенге тамашада мен якташым Илһам Валишинның
өзі ижад еткен жыры, автор башқарушы Ғұмыр Атым есімді жыры. Һәм енді өзімнің 21 ғасырда тамашашыға да өзімнің де мына енді 4-5 жылдан бері яратып жырланылған жырларының бірісі Ферзия абай ижад еткен кей. Эльмира Жәлелова сөздеріне жазылған жанымда яз болып қалалы. Менә бу шушы җырларның тарихы ниндирәк булды, менә теге сөйләп китә аласызмы? Мәсәлән, жанымда яз булып калалы. Жанымда яз болып қалалы жырын мен әділде студияда яздырдым. Мен аны 3 тапқыр яздырға туры келді. 2 тапқыр келіп яздырғанда менің тауышым ауыртқан халда. Мен даже әділден нешіктір ялыбырақ келем, и тауышның формадағы исынасың, енді 3-ші тапқыр яздырғанда тырышып яздырдым. Һәм енді бұл жырның халық арасына популярлашып кетуінде Әділ Хамзиннің де үлесі зор. Оланы бик мотор етіп, тегіз етіп сведения ясағаны, соңға görə халық яратты. Өзім де мына бүгінгі күнге халықтың яратып тыңланылатырған жырларының бірсі деп санаймын, өзімнің башқаруда. Менә бит инде безнең бүгенге концерт хитлар солянкасы бит инде шушы 2 җырга сезнең хит дип әйтеп булайын да, авыз тутырып әйтеп булаймы? Берсен була. Шушы жанымда яз булып калган. Гомер Атымны миндә яратып тыңлыйм. Гомер Атым үзенчә аның теге яраткан мин үземнең теге өчә әйтсәгендә преимуществоны жанымда яз булып калган күбрәк бирәм. Менә алайса шул җырга тукталыйк. Белдегезме ул җырның теге тамашачыга атыр икәнлеген, теге хит булачагын менә беренче тапкыр ишеттегез бу җырныймы? Ага, бу тамашачыга крәл дип шундый фикерләр булдымы? Аның менә тамашачыга уңышлы кетүендә шул аранжировка ясаган Илдар Нурмановтан да тора. Мен инде жанымны биреп җырладым. Ну, аның хәтле дәрәҗәдә халык күңеленә теге популяр булып китәр дип уйламадым. Барыбер һәрбер җырны тамашачы хәл итә инде, хитме хит түгел микән? Ул җырчының менә уңышлы җыр килеп эләксә, шушы җырчыга, шушы җырның тиешле җырчысына килеп эләгүендән тора, аранжировкадан тора, күп нәрсәдән тора инде. Тагын теге сезнең репертуардагы бүтән җырында хит дип әйтер идем әле, эзләдем дигән бик матур җыр бар менә. Барыбер яздырдым, анда тапкыр яздырдым. Менә шундый шуңа күрә шундый тегән идер инде ул мен теге бик тырышып тапкан мал дип әйтик инде. Тамашачы тыңларлык булсын дип тырышам. Әле ул эзләдем, шулай ук 75-80%ка гына үземнең күзаллавым буенча мен аны тиешле дәрәҗәдә башкарып җиткерә алмадым. Менә теге тыңлаучылар радио, телевидение аша ишеткән теге запись аша әйтәм инде. Шулай да алга таба тагын менә шундый хит җырлар, популяр җырлар көтәбез, Рөстәм абый. Рәхмәт. Рәхмәт. Инде сезнең шушындый теге күтәренке рух биргән өчен булыр дип өметләнәм үземдә. Бераз гына дулкынлану хисе бармы? Бар. Сәхнәгә чыккач тамамланыр, Алла берсәйме? Алла берсәйме. Тамашачылар белән очрашасы килеп тора. Шуңа күрә менә концертларны карап, тамашачылар ниндирәк хәлдә, шуларны өйрәнеп торайым белән сезнең белән очрашыр алдыннан. Монда тамаша залынан карабыймы? Ул да яра, рәхмәт, Рөстәм абый. Дәвам итегез яме шул карау. Булдымы? Ага. Әле генә бөтен халыкны яшькә батырып, җырлап, күп кешене җылатып төште. Ябай малай, ябай. Афәрин. Ничек кайфләр? Рәхмәт. Аллага шөкер, кайфләр бик тә әйбәт. Рәхмәт шакырганы өчен Татар радиосына, ТМТV каналына зур рәхмәт. Һәм дә дуслар сезгә зур рәхмәт. Әтиләр, әниләр сезгә рәхмәт. Безне шулай тәрбияләгәнегез өчен. Ябай малай, сиңа Ямил дип кенә әйтсәм буламы? Ябай малай дип түгел. Менә башта шуңа тукталыйк. Синең бит Ямил, ни каян чыкты Ябай малай дигән исем? Ябай малай, менә, например, минең тулганса исемем Ямил. Фамилиям Баймурдин. Ну вот, шуны кыскартсаң инде, Ябай. Малай былай гына инде. Малай гына инде. Ябай малай. И второй, икенче этот мәгънәсе инде. Ябай это авыл малае. Гади, простой. Простой малае. Өченчесе инде ул
Ну, типа, я богатый деген марағанда, я бай. Білесің ме, мен бай болады. Әгер де бізді екімізді қошқаш, я бай болады бұла. Қарам, шушы жырға келгендеймі, бұран мекен жыры, клибі бик шәп болған бетіндердің емі, көп кішіні шылай оқ, ешке шумдырды. Кім ойлап тапты бұл клипні? Кімнің идеясы еді? Клипті ойлап тапты біздің продюсеріміз Александр Сусаренко. Оның идеяға. Ол сценарийді ол ойланы енді. Әм түшіріне сіз Башқұрстанда түшірдіңіз, değil mi? Башқұрстанда түшірдіңіз. Ер жыр тауды Татарстанда, когда Жалилге ехали концерт менен. Шунда yolda трассала тауды ер, өзім сағардым. Өзіңдікі міне? Оны өзім яздым музыкасын енді. Слова енді Гүлфия Шакирова. Вот солай келіп сықты, потом ер клип енді Башқұрстанда түшірдік. Ямил, рахмат бек зор оңышылар, сен айыма тағын сені сахнада күтәбіз. Рахмат. Бүгінгі мәжілістің, бүгінгі байрамның, бүгінгі концертның алып барушылар, алып қайтушылар, Айваз Адыров, Айсулу Лерон, мінанды әзіреніп тұралар. Айваз, Айсулу, сізге қаратта исәрміз Айваз, Айсулу деп айталар енді, мұнда бұлай көрішіп, нешік концерт сізге? Бұл сұраға біздің коллективта қатын қыз жауап берді. Миңа бик ошый. Әле Айваз белән бергә алып баруда бик ошый диген без кичә генә саубулашкан идек, тагын очраштык. Рәхәт. Кайсы җайлырак? Радиода отырумы яки инде шу тандым белән икегез бергә сәхнәдә алып барумы? Дөресен генә әйткәндә, менә бу ике мәйдан дип әйтгәндә алар икесе ике төрле хис бирә. Беренчедән, без радиода бит кешене күрмибез, ләкин энергетиканы сизәбез. Монда без кешене күрәбез дә, энергетиканы сизәбез дә. Шуңа күрә монда чагыштырып булмый аларны. Ләкин шулай да теге атна дәвамында бергә булгач, сәхнәдә алып бару җиңелрәктер индеме? Безнең планнар бар. Атнага 4 тапкыр концерт алып барып, 2 елга бер тапкыр радиога чыгарга. Менә шу үзгәрешләр. Костюм гына җитсен. Сез күбрәк тамашачыны күрәсез. Тамашачы бүген ничек анда? Бар бит инде теге кайбер чакта моңай балалар, ә менә бүген инде. Без күбрәк күрәбез. Әнә Илназ Сафиның гомумән күрмәле күзлек белән. Күзлекләр киеп куйган. Әнә. Униксыз мындамы дип кычкыра. Күзлекләр кигәч танысып күрмәгән шәйе. Сез Айсулу сиңа ничек тамашачы бүген зал? Миңа бик ошый, елмаялар, көләләр, безнең сорауларга җавап бирәләр. Энергетик шәп. Уңышлар әле концерт дәвам итә. Ашыкма, әйдә бергә яшәрбез хәзер. Халык белән бергәләп караоке менә монда хәзер. Бер үбәсем килә, менә монда киттек. Бер назлыйсым килә, яшьләреңне. Монда бер үбәсем дигән ширин генә беләләр бөтен кеше. Пока. Азат Алсу Фазлыевлар һәм аларның гаиләсе дип әйтердем, но ялгышмам. Менә карагыз, сездә шундый сорау бар. Синең өчен сөйләрем дигән җыр бар бит әлеме? Бүген җырлыйсызмы алы? Бер сахая. Анда сезнең биюгез бар. Шушы биюне сез махсус әлеге җырга дип куйдыгызмы? Яки инде ул үзеннән үзе килеп чыктымы? Ничек инде безнең шулай бию куйган вакытта без битен барыбыз да бергә җыйлап куябыз. Шул вакыттан иштер килеп чыкты, бит. Шын күңелдән, чөнки ул җырны без башыннан ук җырлый башлаганда инде бейсе килә башлый безнең. Шуңа күрә без тикнә тормыйбыз. Менә шундый үзенчәлекле, минемчә матур движение килеп чыкты. Менә Азат хәзер сорау сиңа бирәс киләйме? Бик күп тамашачылар моңа игътибар иткәннәр. Азат сәхнәдә җырлагач бик каты тирләп пешә дип, име? Теге тирләр ага башлый дип. Ничә менә шулай микән ул син теге бик бирелеп җырлагангамы ул? Энергия чыга. Рәхәтләнәм, теге рәхәтлек алам тамашачылардан концерттан. Русча әйткәндә кайфовать итәбез. Ләззәт аласыз. Ләззәт алабыз. Шундый вакытта гына минемчә инде артист чын күңелдән теге күңелен биреп җырлый, чыгыш ясый. Менә безгә шулай рәхәт. Мин аны уялмыйм да улай бердән, яшермим дә. Ул минем шулай бар, ничек бар. Менә тагын шундый сорау, сезнең төркемегездә бик җылы мөхит хөкем сыра, җылы атмосфера дип әйтәбез инде, диме? Менә шушы әйберне теге русча әйтмешли поддержать итер өчен нишләргә кирәк? Алсу әйт әле. Төркемдәге барлык җегетләрне, кызларны хөрмәт итәргә, яратырга кирәк. Алар белән гел тыгыз элемтәдә булырга кирәк. Шутканы аңлый белергә кирәк. Чөнки безнең төркемдә бик каты шут итәләр җегетләр. Кайчакта бик каты жесткада шут итәләр. Ләкин безнең Ләкин берсе дә үпкәләми. Юк, анда үпкәләү дигән әйбер юк.
Шулай дип, дуслар, бүгенге хитлар солянкасы ахырына таба якынлашты. Хитлар туып торсын. Без тамашачылар һәрвакыт концертларга йөрик һәм инде барыгызга да бар тик уңышлар гына телим. Шоу без гадәттәгечә без йолдызлар турында барысын да беләбез. Хәзергә пока. Шуның белән Татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын үзендә туплаган Шоу Без тапшыруы тәмам. Шоу Без йолдызлар турында барысын да беләбез.